Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hörmәтле телевизор караучылар. Әти-әнинең баласын яхшы белем бирә торган ышанычлы уку йортына тапшырасы килә. Шулай да арабызда татар мәктәбенә кертеп тә, биредә белем һәм тәрбия бирү туган телдә оештырылганын белеп җиткермәүчеләр шактый. Яхшы укытучы нинди була? Замана авырлыкларын ничек кичерә? Балалар кайсы югары уку йортларына керергә сәләтле? Тормышта үз урыннарын табалармы? Казанның татар телендә белем бирүче 149 лицей балаларны нәкъ татар мөхитендә тәрбияләүче уку йорты. Хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов әлеге лицейның тормыш яшәеше белән якынрак таныштырыр. Казан шәһәренең Совет районында урнашкан 30 еллык тарихы булган 149 лицей 90-нчы еллар башында мәктәп гимназия рәвешендә ачылып, бүгенге көндә татар телендә белем бирүче уку йорты сыйфатламасы астында эшләп килүче уку йорты милли мәгарифкә тугры булып кала. Татар халкының бай тарихи мирасын барлау һәм өйрәнүдән туктамый. Билингваль һәм полилингваль белем бирү буенча зур тәҗрибә туплаган һәм республикабыздагы башка мәктәпләргә үрнәк булган әлеге уку йорты коллективы 2006 елда Россия президентының 1 миллион сумлык грантына лаек булды. Милли мәгариф өлкәсендәге уңышлары өчен Каюм Насыйри бүләгенә лаек булган белем йорты Татарстанның иң яхшы мәктәбе конкурсы призеры, Бөтен Россия бәйгесенең уңышлы мәктәп гранты кысаларында җиңүче мәктәп. Бүгенге көндә 1106 бала белем ала. Барысы да нинди милләт баласы булуына карамастан татар теле һәм татар әдәбиятын өйрәнәләр. Әлбәттә, бу инде бик зур күрсәткеч һәм бу безнең коллективның тырыш хезмәт нәтиҗәсе дип кабул итәм. Беренчедән, икенчедән, әгәр дә инде елдан-ел безнең лицейга килергә теләүче укучылар саны арта икән, балаларын укырга бирергә теләүче әти-әниләр саны арта икән, бу инде безнең өчен бик зур горурлык. Шуңа күрә менә шушы исемне саклар өчен, тагын да лицейның абруен, аның дәрәҗәсен үстерер өчен әлбәттә менә лицейда эшләгән һәрбер хезмәткәр, һәрбер мөгаллим, һәрбер мөгаллимә һәм безне аңлап, безгә ярдәм итүче әти-әниләребез бар. Бу безнең өчен бик зур табыш. Бары тик инде милли мәктәп дип, татар телендә белем бирүче мәктәп дип, без татар теле кысаларында гына тукталып калмыйбыз. Чөнки менә төрле милләт балалары булуга карамастан һәм безнең балалар 2 телле, 3 телле, хәтта 4 телле булып чыгулары өчен бик күп уңайлы шушындый шартлар тудырылган. Шуңа күрә чыгарылыш менә бу бәйрәмнәрендә, соңгы кыңгырау бәйрәмнәрендә нинди милләт баласы булуына карамастан безнең балалар татар телендә дә, рус телендә дә, инглиз телендә дә иркен аралаша торган балалар булып чыгалар. Коллективның төп кыйбласы төрле яктан үсеш алган шәхес тәрбияләү. Биредә һәр бала үзен төрле өлкәләрдә сынап карар өчен шартлар тудырылган. Балаларда милли үзаң формалашуда мәктәп коллективы нигездә Айдар Низамовның милли тәрбия бирү концепциясенә таянып эшли. Анда халык педагогикасы алымнары белән бер рәттән инновацион технологиялар куллануга да киң урын бирелә. Лицейда 1000-нән артык бала белем алуга да карамастан, һәр баланың шәхси үзенчәлекләрен, эчке халәтен, кичерешләрен күзаллап, бер генә укучыны да читтә калдырмыйча, күп кырлы эш алып барыла. Лицей һәр мәктәп шикелле тәрбия бирү программасына нигезләнеп эшли. Бу беренчедән, икенчедән без тулы көнле мәктәп режимында эшлибез. Әлбәттә, инде без татар телендә белем бирүче, тәрбия бирүче мәктәп буларак bütün тәрбия чараларын барысында татар телендә оештырырга тырышабыз. Дәүләт стандартлары буенча 5 юнәлешне дә тулы көнле мәктәп режимында кертәбез. Бу спорт сәламәтләндерү юнәлешендә мактанырлык безнең нәтиҗәләребез. Икенче яктан безнең көн кадагында булган Россия гражданин үстерү, патриотик тәрбия бик уңышлы бара. Һәм шул ук вакытта әлбәттә без инде татар мәктәбе, татар традициялары, рухи мәдәни кыйммәтләр, халык авыз иҗады әсәрләрен мәктәп эчендә генә түгел, бөтен Казан шәһәрендә булган милли учаклар белән элемтәдә тору, бу
театрлар булсынмы безнең. Шул ук вакытта без проектлар, милли проектлар, ул сәләт лагере, бала сөйлә, хәрәкәттә бәрәкәт проектлары, нинди мөмкинлекләр бар, балаларны татар телендә аралаша, сөйләшә алырлык. Икенче яктан татарча фикер йөртә. Мин татар дигән сүзне, фикерне горур йөртә алырлык балалар үстерү өчен без бөтенесен дә файдаланырга тырышабыз. Әлбәттә безнең түгәрәкләребез татар телендә алып барылай. 21 түгәрәк эшләп килә. Кайсы юнәлешне алсак та, нинди милләт балалары йөрсә дә, безнең педагогларыбыз алар татар телле. Алар программалар татар телендә төзелгән һәм без буны инде нәтиҗәләрен күрәбез. Һәм икенче яктан безнең әти-әниләребез дә бит татар лицейына киләләр. Алар ни өчен безгә киләләр? Алар үзләренең ихтыяҗларын канәгатьләндерү, балаларын татар итеп үстерү өчен киләләр. Һәм без инде аларның фикерләрен күз алдына тотып, бу юнәлешләргә заманча тәрбия бирү, замана баласын үстерү юнәлешендә тормышка ашырга тырышабыз. Укыту тәрбия эшчәнлеген бүгенге заман таләпләренә җавап бирерлек итеп алып бару өчен мәктәпнең инфраструктурасы, ныклы материал техник базасы булу һәм үзенең һөнәренә тугры булган кадрлар туплау кирәк. Кабинетлар интерактив такталар, панельләр һәм компьютерлар белән җиһазландырылган. Балаларга робототехника белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр бар. Хореография һәм спорт заллары булу, шулай ук балаларның сәләтен үстерүдә мөһим фактор. Укытуның бер сменада оештырылуы, башлангыч мәктәпнең тулы көн режимында эшләве балаларга үз ихтыяҗларыннан чыгып, истәмә белем алу, сәләтләрен үстерү өчен уңай мөмкинлекләр тудыра. Бүгенге көндә лицей коллективында 67 педагог балаларга белем бирә. Алар арасында Татарстанның атказанган укытучысы, оста мөгаллим, укытучы мастер, Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасының төрле дәрәҗәдәге мактау кәгазьләре белән бүләкләнгән укытучылар эшли. Әлбәттә инде бездә тырышабыз, әти-әниләрнең хезмәтендә һәм балалар белән һәр вакытта да татарча сөйләшергә тырышабыз, төрле чараларда катнашабыз. Лицейда бер вакытта да туктап тормый, төрле мотор бәйрәмнәр үткәрәбез. Мәктәп күләмендә зур чаралар үткәрәбез, туган телгә багышланган. Укучыларым бар, олимпиадаларда катнашучылар, үзләре теләк белдергән балалар белән генә олимпиадада җиңеп була. Шигырь сөйләүче балаларда, апа, кайчан инде без шигырь сөйләргә барабыз дип, барык әле кайчан була бәйгеләр дип үзләре килеп сырыйлар һәм үзләре теләп катнашалар. Әгәр дә балаларның үз теләге булмаса, аларны телгә өйрәтеп булмый. Монда балалар үзләре янып торалар. Үзләре әйдәгез дип безне тагын да эшкә дәртләндереп торалар. Менә ул ягы уңайлы, рәхәт эшләү бундагы балалар белән. Лицейда мин 99 елдан бирле эшлим, 24 ел. География фәнен һәр вакыт татарча алып барам. Шулай да безнең балаларның телне белү дәрәҗәсе бер тигез түгел, төрлечә дәрәҗәдә. Аларның күбесендә сөйләм теле үскән. Сөйләм теле ул бит әдәби тел түгел, дәреслекләрнең текст әдәби телдә язылган. Менә бу безгә авырлыклар китереп чыгара инде һәм шулай ук кайбер балалар башка мәктәпләрдән киләләр. Татар балалары булсалар да телне аңлау дәрәҗәләре дә түбән. Менә шуңа күрә мин география фәнен инде миңа фәнем белән бер яктан уңайлы, ул ике арада тора, гуманитар һәм төгәл фәннәр арасында тора. Мин инде география дәресләрен күбрәк төгәл фәннәргә якынрак итеп үткәрергә тырышам. Күп биремнәрне мин интерактив формада эшлим. Сорауларны кыскача гына бирәм, узын булмасын, аңлаешлы булсын дип. Һәм шулай ук безнең географиядә тагын бер плюсыбыз бар. Ул географияның өченче тел, ул безнең карта теле. Сорауларны татар телендә дә бирәм, рус телендә дә бирәм. Һәм тәрҗемәсе белән. Кыска гына әйтеп биремнәр, менә мин презентацияны татарча эшләргә тырышам. Дәреслекләр, мәсәлән, русча балаларның. Я булмаса язмача биремнәрне мин бирәм рус телендә дә, татар телендә дә. Баланың һәр ничек кенә булса да, менә бары тик телне белмәгән аркасында гына фәнне белмичә калуына юл куярга ярамый дип уйлыйм мин.
Тәҗрибәле укытучылар янына яшь белгечләрне тарту максатыннан Казан педагогика коллегияте, Казан федераль университеты белән килешү нигезендә хезмәттәшлек оештырылган. Ул бит физика фәнен укыганда, физика фәнен бирүдән тыш без балаларга үзебезнең туган телебезгә карата мәхәббәт уята алабыз. Үзебезнең халкыбызга карата хөрмәт хисе уята алабыз. Аларда татарча сөйләмнең күнекмәләрен камилләштерә алабыз. Иң беренче физика өлкәсендә татар галимнәренең хезмәте белән таныштырабыз. Димәк, балалар татар халкының шундый күренекле уллары белән, галимнәре белән танышып, аларның өйрәнеп, үзләрендә туган телләренә, туган халкына карата ниндидер хөрмәт хисе аларда уяна. Әгәр дә физика фәне бит ул шулай татарча өйрәнәбез икән, без бит аны физика дип кенә караймыйбыз. Табигатьне әйләнә-тирә дөньяны өйрәнәбез. Димәк, безгә кадәр эшләгән галимнәрнең әзерләп калган сүзлекләре бар. Ул сүзлекләр ярдәмендә без балалар физик терминнарны татарчада өйрәнәләр. Димәк, әгәр дә физик терминнарны татарча өйрәнәләр икән, аларның беренчедән шулай язу күнекмәләре, фикерләү татарча, аларның камилләшә сөйләм күнекмәләре, шулай аларга бу бик зур файдага була. Лицейдагы үзенә генә хас җылы мөхит, тел даирәсе, милли тирәнлек булдыру аша укучыларны мөмкин кадәр татар телендә аралашуга күнектерү, белем алуга омтылу өчен рухи җирлек булып тора. Шушы нигездә балаларын әлеге уку йортында укытырга теләгән әти-әниләрнең саны елдан-ел арта бара икән. Моны татар теленә булган уңай мөнәсәбәт дип санарга була. Biz sizning bilan әдәби түгәрәгебезне башлап җибәрәбез. Шушы бинада, шушы катта без ай сайын очрашабыз һәм танылган әдипләребез, язучыларыбыз белән танышабыз, балалар белән төрле китаплар укыйбыз һәм алар кызыксынып шушы укыган китаплары турында сөйлиләр. Минем исемем Карина. Миңа 11 яшь. Мин 149-нчы лицейның 5-нче Г сыйныфында укыйм. Миңа 11 яшь. Мин 2 яшемнән татар телен укырга башладым. Хәзер мин әни белән өйдә татарча гына сөйләшәм. Мин Татарстанда яшим. Шуның өчен татар телен белергә кирәк дип уйлыйм. Төрле конкурсларда, спектакльләрдә катнашам. Ачар өчен белем ишекләрен, түкәнсездер күпме йөрәк өчен. Сездән алган белем ачкычлары, түкәнсездер күпме йөрәк өчен. Укытучым сезгә карап, артымын хөрмәт хисем, юлларыма маяк булып, балкый тик сезнең исем. Минем исемем Емельянова Даниэла, мин 6-нчы В сыйныфы укучысы. Мин хәзер сезгә әни турында шигырьне сөйләй алам. Әниемнең күзләренең дөньяның матурлыгы. Әнием, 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 тик назлыларың. Әнием, тик сиңа багышлап, җырлыйлар сиңа кызларың. Габдулла Тукай, Фатыма белән Сандугач. Ах, минем сайрар җирем урман иде, анда һәр төрле кызык тулган иде. Мин бу җирдә нигә шатлык күрсәтим? Анда 3 баш кышыгым калды ятим. Һәм мине анда тагын дустым көтә. Сагынау, сыргаяу, ут юта. Белмисеңме син, шиттең мәхбүслек ул. Булса да алтын, һаман да шитлек ул. Минем исемем Севинч. Миңа 15 яшь. Мин 9-нчы А сыйныфында укыйм. Мин Казан шәһәрендә тугылдым. Туганнарым минем әти-әнием Азәрбайҗаннан. Мин татарча, русча, азәрбайҗанча һәм төрек телендә сөйләшә алам. Узган ел мин Шәриф Камалның Уяну әсәрен төрек теленә тәрҗемә иттем. Әдәби конкурсында катнаштым. Бу сагын алып керәбез, ниндидер җылык биркелеп тора. Без татар мәхитенә кергәнебезне абайлап алабыз. Стенада язылып куйган лицей 149, шатлык мәктәбе дип язылып куйган. Ишектән кергән балалар безнең белән исәнләшә татарча, исәнмесез, хәерле иртә, хәерле көннәр дип татар сөйләмен ишетү, ул үзе безне татар мәхитенә үзенә үзе кертеп җибәрә. Мәктәптә институтта татарча укыган балалар бигрәк тә шундый мәхиткә килеп керү, шундый татарча сөйләмне ишетү, балалар белән татарча аралашу, әлбәттә бу безгә бик зур эшкә кирип китер өчен бик зур файда булды.
Без сезнең белән бүген этнографик музейда, Хәзинә музеенда, бу безнең лицейбезнең музее, ул 1996 елдан бирле эшләп килә. Сез татар телендә, рус телендә сөйләшәсез, инглиз, гарәп телләрендә бүген ишетерсез. Инде менә шулай итеп безнең бүген яшь экскурсоводларыбызны тыңлап карыйк. Әйдәгез әле балалар, үтәбез. Һәр мәктәпнең үз йөзе, аерым бер өлкәдә өстенлеге, үзенә генә хас үзенчәлеге була. Бу уку йортының алга таба үсешенә уңай йогынты ясауда, яңалыкка этәрүдә республика күләмендә уза торган төрле конкурсларның йогынтысы зур. Шундый бәйгеләрнең гран-при иясе булган Ислах балалар үзидарәсе, лицей тормышын, төрле халыкларның бердәмлеген яктырткан күп милләтле Казан конкурсында җиңүче исеменә лаек дип табылган федераль дәрәҗәдәге мәктәп музейлары исемлегенә кертүгә тәкъдим ителгән этнография музее һәм мәктәп китапханәсенең дә тәрбия эшчәнлегендәге роле зур. Лицейда физик тәрбия һәм спортка, патриотик тәрбиягә дә зур игътибар бирелә. Татар көрәше, хоккей, шахмат, футбол командалары районда һәм шәһәрдә үткән уеннарның җиңүчеләре исемлегендә. Инде зур мәйдан тоткан балалар да аз түгел. Мин эшемә бик теләп йөрим, шатланып киләм. Чөнки мине шушы лицейда бик әйбәт балалар, тәрбияле, тыйнак, ярдәмчел балалар көтеп тора. Шулай ук әти-әниләрдә бик әйбәт безнең әти-әниләрдә булышырга гына торалар. Берәр йомыш белән мөрәҗәгать иткәч, соревнованиеларга барганда, төрле шулай ук турнирларда катнашканда, безнең мәктәптә физкультурага бик зур роль бирелә, бик игътибар күп бирелә. Балалар үзебезнең традицион көрәш төре белән шөгыльләнәләр. Әлеге көрәш инде безнең 4нче ел түгәрәк эшләп килә. Шулай ук безнең мәктәптә волейбол түгәрәк эшли, хоккей, футбол түгәрәкләре эшли, мини футбол түгәрәкләре. Һәр кеше үзенең максатын хәтерли, задачаларын белә, шулай бит, кемнең эш икәнен. Әйдә, Юсуф, кереп кара әйдә. Эзлисең, акушны эзлисең, эзләп кер. Китте. Укучыларны сәхнә осталыгына өйрәтүче Чулпан театры, лицей базасында эшләп килүче Азина балалар үзәгенең Чишмә хореография студиясе, 4нче сәнгать мәктәбенең филиалы кысаларында музыка, җыр сәнгате юнәлешендәге өстәмә дәресләр халкыбызның мирасын, тарихын, телебезне, моңыбызны барлау һәм буыннарга җиткерүдә зур урын алып тора. Миндә 56 бала шөгыльләнә. Башлангычлар да бар, өлкән буыннар да бар. Бу Чулпан театр студиясенең максатына килгәндә, минем максатым беренче чиратта татар театр сәнгате аша балаларда рухи һәм әхлакый сыйфатлар тәрбияләү. Тел мәсьәләсе дә, әлбәттә, сәхнә теле өстендә бик нык эшлибез. Сулыш алу, дикция, артикуляция бит инде бездә, сүз тезмәләр, тизәйткечләр, төрле шигырьләр өстендә эшлибез. Үзебезнең гәүдәбезне, организмыбызны эшкә әзерлибез, җылытабыз, җылынабыз, көйлибез кирәкле дулкынга. Менә шуннан соң әле без чыгабыз сәхнәгә. Әлбәттә, бу үзе бер зур процесс, үзе бер бу зур эш. Театрның бөтен спецификасын кулланып, сәхнәгә чыгып, менә спектакль уйнарга без инде балаларны әзерлибез. Уку тәрбия өчен лицейның элекке уңышларына таянып, балаларга ныклы белем һәм тәрбия бирүгә күңел җылысын салган, аларның киләчәгенә битараф булмаган, үз эшләрен яратып башкарган укытучылар, хезмәткәрләр, мәктәпкә ярдәм кулын сузарга әзер торган эшмәкәрләр, әти-әниләр, мин татар дип горурлана торган укучылары булганда, әлеге уку йортының киләчәге өметле, тоткан кыйблалары изге яқты. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.